Утардагы төп йортның читендә урнашкан бу бина көн үзәгендә яна башлый. Кизү торучы утны башта камералардан, аннары тәрәзәдән күреп ала. Миңа шалтыратты дежурный, значит, Индия Бикенеева, 12 сағатта 31 минут иде. 3 минутта жүгіріп келдім, шул арада уже жана башлады кырабагыч. Обесточила электричество, открыла ворота доступ к МЧСу, открыла гидрант доступ к воде и все. Янгын сөндірүчеләр 10 минут içində килеп җитә. Монда бер юлы берничә бригада эшли. 15 пожарный эшләдек. Ничә машина су киткән сөндерергә менә. 10 машина су киткәндер. Почти бөтенләй җаны бетте инде. Гадәттән тыш хәл чыккан урынга шулай ук тикшерүчеләр, район прокуроры, Татарстанның мәдәният министрлыгыннан вәкилләр килә. Әлеге йорт республиканың мәдәни мирас объекты булып санала. Монда Владимир Ленин яшәгән беренче тапкыр көчле янгын 1902 елда чыганнан соң бина яңадан торгызыла. 1934 елда комплексны музей итәләр. 4 ел элек флегель бинасы ремонтка ябылган була. Экспонатларны ул чакта күрше йортка күчерәләр. Яну чыкты почмактан, тимер щитоктан, так как, значит, там было видеонаблюдение над щитовой. 1987 елдан комплекс дәүләт дәрәҗәсендә саклана торган йортлар исемлегенә кертелә. 2004 елда исә ул тыюлык статусы ала. Янган йорт ул безнең мәдәни мирас объекты дип санала. Безнең охраны да бездә тора инде ул 97 елдан бирле. Мин үзем дә кичә анда булган идем. Ул янган йортны күрдем инде. Бүген безнең специалистлар ул йортка киттеләр инде, карыйлар. Аннан соң кайтып документлар әзерләп, өйбез инде эшләргә. Ленина Кокушкиндагы бу йорт бай тарихлы. Монда пионерга, комсомолга кабул иткәннәр, туристлар күп килә торган була. Ленина Кокушкина халкы кичәге хәлне зур югалту дип саный. Бик каты борчылдым, бик борчылдым. 19 декабрьдә сходканың ниләрен билгеләп үтә торган идек, бара торган идек. Даже Африкадан киләләр иде. Бер елны шулай Африкадан килделәр. Мәктәпләрдә, ниләрдән тегән дип җыенып җирләри. Хәзер прокуратура янгын килеп чыгу сәбәпләрен ачыклый, тикшерү башланган. Тикшерү нәтиҗәләре буенча тиешле чаралар күреләчәк. Хәзерге вакытта ниләр нәтиҗә ясарга иртәрәк. Тикшерүләргә 3 көннән 1 айга хәтлек вакыт китә. Монда экспертизаның кайчан әзер булуыннан бәйле. Бүген көндә җинаять эше ачылмады, тикшерү эшләре генә башланып китте. Татарстанның мәдәният министрлыгында тиздән бу объектның милли музей составына керергә тиеш булуын әйтәләр. Шулай ук аны яңадан төзеп чыгу турында сүз бара. Хәзер вакытта мәдәният министрлыгы белән милли музей эшендә алып барыла эш бу объектны, бу музей тыюлыгын милли музейга кушу буенча. Ләкин хәзер вакытта бу мустақил учреждение, мәдәният учреждениесе, мин уйлыйм бу объект тагын да яңадан төзеләчәк. Тарихи йортка күпме суммага зыян килгән. Хәзер моны ачыклауны дәвам итәләр. Без бу хәлне күзәтеп барачакбыз. Питрәч районыннан Руслан Хусаинов, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.